Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Илгиз Шәкуров, иң элек бүгенге яңалыклар турында кыскача. Чистай районында 7 кеше үлеменә китергән юл һәлакәте буенча җинаять эше ачылды. Была заснежена. Соответственно, что и могло, в принципе, послужить причиной того, что Лада Ларгус выехала по встречному движению. Авариягә нәрсә сәбәп булган? Барысы хакында тулырак Руслан Сыдинов. Эш тукталмый, киресенчә аларны үсеш көтә. Планнар күп, шулай итеп без эшләргә, туктамаска эшләргә. Чикләүләр белән бәйле вазгыятьтә Татарстан яшәешен тәэмин итүче предприятиеләр эшен ничек җайга сала? Динәк Самдинова күрде. Яңа икътисади шартлар көнкүреш калдыкларын җыю тармагында ничек чагылыш таба? Запчасти на автомобили и реализация инвестиционной программы. Проблемалар һәм нинди чишү юлларын тәкъдим итәләр. Бу хакта Гөлназ Сәйфетдинова. Күңелдә яз, тышта буран. Гадәттәгедәй караганда минемчә салкынчарак сыман. Ләкин язгы кәеф күтәренкелеге бар. Татарстанга язның кайчан килүе турында Индилә Хөсәйнова сөйләр. Чистай районында килеп чыккан юл һәлакәтендә зыян күргән пассажирның бүген төнлә гомере өзелгән. Ул янган Лада Ларгус машинасыннан чыгарылган бердән-бер кеше иде. Аны авария урыныннан Чистай хастаханәсенә вертолет белән китергән булалар. Хәлен табиблар бик авыр дип бәяли. Тәненең 25% пешкән, кул-аяклары имгәнгән. Табиблар тиешле ярдәм күрсәтсә дә, гомерен саклап кала алмаганнар. При проведении оперативного вмешательства выяснено, что... Исән калган ир бик нык имгәнгән, бавырына зыян килгән, шул исәптән төрле яклап интенсив ярдәм күрсәттек, әмма аның йөрәге төнге сәгать 1-дә тибүдән туктады. Бу авариядә үлүчеләр саны 7 булды. Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгында белдерүләренчә, хәзер мәрхүмнәрнең шәхесен ачыклау өчен экспертиза уздырыла. Исегезгә төшерәбез, кичә Чистай районында Лада Ларгус белән Ивека йөк машинасы бәрелеште. Беренчел мәгълүмат буенча, җиңел машина йөртүче ни сәбәпледер каршы як полосага килеп керә һәм йөк машинасы белән бәрелешә. Шуннан соң аларга ут каба. Лада Ларгус пассажирлар ташу белән шөгыльләнгән дигән фараз бар. Әлеге хәрәкәттән соң тикшерү комитеты җинаять эше ачты. Погодные условия. Юл һәлакәте вакытында буран, юлда кар көртләре булган. Якынча мәгълүматлар буенча Лада Ларгус машинасы 2017 елда газ белән җиһазландырыла. Хәзер тикшерүчеләр килеп чыккан гадәттән тыш хәлнең башка сәбәпләрен ачыклау белән мәшгуль. Кичә Чистайда булган фаҗигадан соң республика шәһәрләрендә Лада Ларгус машиналарын җентекләп тикшерә башладылар. Бүген Казан белән Түбән Камада махсус рейдлар оештырылды. ЮХИДИ хезмәткәрләре 3 сәгать эчендә 180 автомобильне туктата, 68 машина йөртүчегә карата административ беркетмә төзиләр. 3 машинаны идарә итү системасы төзек булмаганга махсус таянкага озаталар. Тагын 3 Лада Ларгус хуҗасын газ җайланмасын дөрес урнаштырмаган өчен штрафка тарталар. Бүген шулай ук инспекторлар автомобиль хуҗаларының пассажирлар ташырга рөхсәт лицензиясенең вакытын автомобильнең төзеклегенә дә игътибар итте. Россиянең көньяк һәм үзәк өлешендәге кайбер шәһәрләренә самолетлар 7 апрельгә кадәр очмаячак. Росавиация чикләүне кабат узайтты. Сүз Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов-Дон, Симферополь һәм Элиста шәһәрләре аэропортлары турында бара. Авиакомпанияләргә пассажирлар ташу өчен башка маршрутлар сайларга киңәш итәләр, ягъни Сочи, Волгоград, Ставрополь һәм Мәскәү аэропортлары аша. Тагын 2 чит ил компаниясе Россиядә үзенең кибетләрен вакытлыча яба. Спорт товарлары сатучы Decathlon эшчәнлеген туктатуын хәбәр итте. Товар китерүдәге кыенлыклар аркасында алар илдәге 57 кибетен ябарга җыена. Моннан тыш Польшаның кием-салым җитештерүче оешмасы да Россиядәге кибетләре эшчәнлеген вакытлыча туктатырга булган. Сүз Reserved, Mojito, Sensei, Crop һәм House брендлары турында бара. Ашан белән Окей сәүдәчеләре социаль әһәмияткә ия товарларга кибеттә өстәп куела торган бәяне арттыруны туктатырга җыенмый. Бу хакта Россиянең монополиягә каршы көрәш хезмәтенә сылтама белән ТАСС хәбәр итә. Моны алар товар төрен күбәйтеп, кытлыкны булдырмау максатыннан эшлибез дип аңлаткан. Элегрәк исә бу компанияләр шулай ук X5 Group һәм Магнит кайбер товарларга кибеттә өстәп куела торган бәяне 5%-тан арттырмыйбыз дип ышандырган иде.
Татарстанның тагын 13 предприятиесе Россия икътисады үсешен тәэмин итүче оешмалар исемлегенә керде. Хәзер алар 44. Ил хөкүмәте предприятиеләр эшен туктатмасын өчен акчалата ярдәм итәчәк. Дәүләт гарантияләре, субсидияләр, ташламалы кредит алу мөмкинлеге бар. Бу хакта бүген Татарстан икътисадының тотрыклы үсешен тәэмин итү буенча оператив штаб утырышында сөйләштеләр. Ул Казандагы Химград технополисында узды. Республика предприятиеләре санкция шартларында эшен җайлый аламы? Моны Дина Хисаметдинова күреп кайтты. Әлеге оешмада текстиль әйберләрен юалар һәм чист тарталар. Коллективта 120 хезмәткәр, сменада 30 кеше эшли. Гүзәл Зыядинова монда 3 ел тукыма үтүкле торган машинага урын җиренә элеп тора. Калганы автоматлаштырылган. Монда үтүкләп чыгара инде. Үтүкләп чыгара, парда. Ничә кеше белән эшлисез? Монда машина 4 кеше басып тора, приемкада 1 кеше басып тора. Бу оешма Татарстанның 67 медицина учреждениесенә урын җир, махсус киемнәрне арендага бирә, аларны кире җыеп алып юада. 2020 елдан республикадагы барлык ковид госпитальләрен урын җир кирәк яраклары белән тәэмин итә. Моннан тыш Удмуртиянең 10 медицина учреждениесенә хезмәт күрсәтә. Хастаханәләргә җибәреләчәк урын җир кирәк яраклары һәм хирургия бүлекләре өчен махсус киемнәр 4 этап уза. Аларны юалар, киптерәләр, үтүклиләр һәм махсус автомат пөхтә итеп кереп тә бирә. Тәүлегенә предприятие 30 тонна текстиль эшкәртә. Промышленная стирка, она производится большая объемная именно на таких стиральных машинах. Это туннельная стиральная машина. Предприятие эшчәнлеге белән бүген Татарстанның икътисад министры Мидхәт Шаһиәхмәтов белән Россия дәүләт думасының икътисади сәясәт комитеты рәисе Максим Топилин танышты. ЮО технологиясе дә җиһазлар һәм химиядә чит илнеке. Тукымалар гына Россиядә җитештерелә. Ләкин импортка бәйле булу эшне туктату дигән сүз түгел. Работа организована надлежащим образом, цепочки логистические. Эш элеккечә дәвам итә. Логистика элемтәсен югалтмадык. Безгә кирәкле булган чималны алуның башка юлларын таптык. Шул ук вакытта кайбер технологияләрне үзебездә булдырырга телибез. Какие-то из технологических процессов делать самостоятельно. Татарстан икътисад министры сүзләренчә, бүгенге санкциялар белән бәйле катлаулы хәлдә нәкъ менә республика яшәешен тәэмин итүче шундый предприятиеләрнең тотрыклы эшләве мөһим. Безнең республика өчен бу бик мөһим предприятие. Алда да аларның планнары күп, менә хуҗасы әйтеп китте. Ассортиментын киңәйтә, услугаларын киңәйтә. Хезмәт күрсәтәчәк инде шул менә медицина, шул безнең больницалар, менә медсестралар өчен инде младший служба персонала дип атап йөриләр. Хәзер оешма тукыма эшләнмәләр белән балалар бакчаларында тәэмин итәргә җыена. Яңа проектларга 288 миллион сум инвестиция җәлеп ителгән. Россия хөкүмәте керткән ярдәм чаралары булыша. Важно донести до Предприятиеләрнең эшчәнлеге товар сатып алу җиһазлар, аларның запас частьләрен кайтартуга бәйләнгән. Оешма җитәкчеләре килеп чыгарга мөмкин проблемаларны алдан күзалларга тиеш. Партнерлар белән алдан килешүләр төзергә, аяк акыл белән эш итәргә кирәк. Продолжение взаимодействия. Это у многих получается. Максим Топилин сүзләренчә, хәзерге вакытта хөкүмәт яңа ярдәм чараларын әзерләй, дәүләт өчен сатып алулар вакытын кыскартачаклар, ә бу финанслауны тизләтәчәк. Динә Хисаметдинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Автомобильләрне иминиятләштерү өлкәсендә кризис башланырга тора. Клиентларга каска полисы өчен өстәмә түләргә тәкъдим итәләр. Ә ОСАГО буенча килгән зыянны каплау өчен сумманы акчалата алырга кушалар. Запас частьләргә бәя арту иминиятләштерүгә ничек йогынты ясый? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Рөстәм Миңнехановның Берләшкән Гарәп Әмирлекләренә эш сәфәре дәвам итә. Истигезгә төшерәбез, президент Дубайда халыкара инвестицияләр форумында катнаша. Бүген ул Бөтендөнья Дубай Экспо күргәзмәсе белән танышты. Аңа күргәзмәнең 170 еллыгына багышланган экспозицияны күрсәттеләр. Рөстәм Миңнеханов мобиль техника зонасында карады. Биредә иң заманча технологияләр тәкъдим ителгән. Соңрак президент Сауд Гарәбстаны павильоны һәм Төркмәнстан стенды белән танышты. Рөстәм Миңнехановка илләрнең гореф-гадәтләре һәм әйдәп баручы проектлары турында фильм күрсәттеләр. Дубайдагы инвестиция форумы иртәгә төгәлләнә. Доллар бәясе төшә икән, йомырка да арзанаерга тиеш. Лаешкычылык фабрикасы җитәкчесе бүген шулай дип белдерде. Хәзер алар Татарстан халкы ихтыяҗының 80%-ын тәэмин итә. Республиканың башка предприятиеләре кебек үк яңа икътисади вазгыятькә яраклашырга тырышалар. Җитештерү темплары бу елның беренче 3 аенда узган елныкы белән чагыштырганда арткан. Шулай ук чит ил вакцинасын һәм комбикорм, ягъни катнаш азыкны Россиянекне алыштырырга әзерләр. Кошчылык фабрикасы тагын нинди максатлар куеп эшли? Тулырак Алия Хәйретдинова.
Лоиш кызчылык фабрикасы Татарстанда жетиштирилген йомырканың 80% әлеге предприятиенеке. Күн сайын 2 миллион 300 йомырка кибет киштеләренә китә. Хуҗалыкта 3 миллион 400 тауык исәпләнә, шуларның 2 миллион ярымы йомырка сала торган. Бүгенге вазгыятьтә жетиштирүне ничек саклап калырга? Катнаш азыкны Ерател Россиядан сатып алса да, аның составында чит ил катнашмалары бар. Истәвенә күптән түгел бәясе дә арткан. Килешү киләсе 3 айга төзелгән. Шуңа хәзер җирле жетиштирүче белән эш итүне кулай күрәләр. Комбикормда бит инде анда 80% зерновой часть. Значит, алар бөтенесе безнең Россиядә, Татарстанда җитештерә торган. Аның белән проблема булмас. Без яңа урожайга хәтле икмәк җыелган безнең тупланган аңа добавкаларны безгә китерәләр премиксный заводлар. Алар Россиядә тоже бик күп. Чит илләрдән кайтадыр вакциналар. Әгәр дәген проблема булса, аларның кайтуында, значит, безнең Россиядә бик күп вакцина җитештерә торган биофабрикалар. Мин уйлыйм, шулар безгә вакцина ясарлар дип. Голландия һәм Германия вакцинасына алмашка Владимир өлкәсе һәм Ставрополь краенда җитештерелгәне булачак. Тавыклары да Россиянеке. Ел саен 2 миллион ярым кышны Рязань өлкәсеннән алып кайталар. Соңгы айларда йомырканың үз кыйммәте 20-30% артса, кыш ите уртача 10%-ка күтәрелгән. Җитештерүче моны биокатнашмаларга бәя үзгәрү белән бәйли. По себестоимости, конечно, рост наблюдается, но Йомырканың үз кыйммәте артуын, әмма күпкә түгел, киләчәктә доллар бәясе тотрыкланыр дип өметләнәбез. Шулай ук җирле тәэмин итүчеләр белән эшне җайга салырга уйлыйбыз. Димәк, ел башында булган бәяне дә кире кайтарып булыр дигән өмет бар. Бүген Лоиш кызчылык фабрикасында 430 кеше эшли, уртача хезмәт хакы 45 мең сум. Наталья Князева 4 ел буе продукцияны капларга тутыручы булып эшли. Нет, у нас ничего не поменялось. Юк, бездә берни үзгәрмәде. Эш күләме артты да әле, әмма без эш булганга шатланабыз гына. Уралдан алып көнбатыш шикләргә кадәр безнең Татарстан йомыркасын Россиянең һәр төбәгендә көтүп алалар. Моңарчаны чит илгә җибәрмәгәннәр. Шуңа күрә кая илтәсе дигән борчу юк ди җитештерүчеләр. Ерател кызчылык фабрикасы дәүләт ярдәменнән дә файдалана. Предприятие ташламалы кредит алган. Булган проблемаларны район җитәкчелеге дә хәл итәргә булыша. Бу төп компанияларның берсе безнең районда. Аларның яхшы эшләве безнең өчен мөһим булса, ул инде республика өчен бик мөһим. Узган ел Ерател 812 миллион йомырка 1000 тонна ярым кыш ите җитештерә. Авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә калдырмый алар. Кулланучыларга продукцияне авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан киңәш ителгән бәядән саталар. Лоиш районыннан Алия Хайретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген синоптиклар быелгы язга һәм җәйгә үз фаразларын җиткерде. Кайчан җылытачак, кар кайчан эреп бетә, җәй салкын булырмы, яңгырлымы? Инзилә Хөсәйнова дәвам итә. Җылы яктан кышлар кайта башлады, беренче үги ана яфраклары да күренә. Тик көннәр генә суык. Синоптиклар быел яз киләргә ашыкмый диләр. Март аенда кояшлы көннәр булды, тик озак дәвам итмәде. Зачастили приходить атмосферные вихри. Безгә көнбатыш циклоны якынлаша, шуңа күрә һава торышы да шулай үзгәрүчән. Апрель башыннан җылы язгы көннәр башланыр дип фаразлыйбыз. У нас очень неустойчивый характер погоды. Халык та аптырашта, әле кар ява, шуннан ялтырап кояш чыга дип гаҗәпләнәләр. Башта сыерчык бураны дип уйладык. Кичәгәрәк булгачлы инде аптырап калдык. Кышның да китәсе килмей, бирешмей, яздаган үзенекен әйтә. Яз килгәнен барыбер сизелә инде, күңелләр күтәренке. Яшьләр инде, яшьләрдән сизелә инде ул бигрәк тә. Кичәге көндә салкынрак иде, әмма бүген һавада яз көне ощущается дип әйтим инде. Халык яз килүенә күпме генә сөенсә дә, бакча эшләрен башларга әлегә иртәрәк. Моның төп сәбәбе калын кар катламы һәм язның сыңарып килүе диләр. Үзегез күргәнегезчә, бакчаларда әлегә бернинди хәрәкәт тә юк. Кешеләрнең күпчелеге үсентеләр үстерү белән мәшгуль. Посадки, скорее всего, начнутся. Бакчага иберләр утырту быел соңрак башланыр дип уйлыйм. Элегрәк үсентеләрне апрельдә чыгарсак, быел май аеннан да иртәрәк булмас. Посадки все-таки за снега начнутся намного позже. Узган ел кар 12 апрель көннәренә эреп беткән булган, ә быел бераз соңгарак кала. Шуңа күрә бакчасы булган халык борчуда. Хәзер бакчага кирип булмый әле бу вакытта, чөнки кар күп булды бу ел. Менә бакчага кире торган капканы, калитканы
Қар күміп кете. Яз айлары жылы, яуым төшемнәрдә гадәттәге кебек булыр дип көтелә. Июнь белән август айларында уртача температура 20 градус булса, июль салкынчарак килер дип вәгъдә итәләр. Тик бу фаразлар тулысынча акланмаска да мөмкин ди синоптиклар. Инзилә Хөсәйнова, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы. Быел Казанның Кояшлы шәһәр спорт станциясе Весна-Тро комплексларында һәм Дәрвишләр бистәсендә балалар һәм зурлар өчен сырхаухана филиаллары төзеләчәк. Салават күперендә хатын-кызлар консультациясе һәм ашыгыч медицина ярдәме станциясе барлыкка киләчәк. Яңа объектлар саны арту белән бергә баш калада кадрлар кытлыгы да кими. Медицина учреждениеләре белгечләр белән 83%-ка тәэмин ителгән. Бу шәхси клиникалардан һәм башка төбәкләрдән табиблар күченеп килү белән аңлатыла. Бүген әлеге темалар Казанның сәламәтлек саклау идарәсе коллегиясендә күтәрелде. Авыруны дәвалауга караганда аны булдырмый калу хәерлерәк ди табиблар. Моның иң кулай ысулы вакытында тикшеренеп тору. Узган ел 100 меңгә якын казанлыны тикшергәннәр. Основная, конечно, наша задача – это ожидаемая продолжительность жизни. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов безгә максатлар һәм бурычлар куйды. Иң беренче чиратта уртача гомер озынлыгын 72 яшькә җиткерү, үлем очракларын киметү. Бу мәсьәләдә 2019 елда күрсәткечләр яхшы иде. Коронавирус белән бәйле рәвештә хәлләр начарланды, тик шулай да Идел буе федераль округында үлем очраклары буенча Татарстанда иң түбән күрсәткеч. Серьезные коррективы, мы подошли 15,5, хотя это самый низкий показатель в Приволжском федеральном округе. Түбән Каманың медицина учреждениеләрендә бүген 200 табибны эшкә алырга әзерләр, ләкин алар юк. Кадрлар кытлыгы монда 50%-ка җиткән һәм бу республикада иң зур күрсәткечләрнең берсе. Килеп туган хәлдән ничек чыгарга? Шәһәр халкын кем дәвалар? Әлеге сораулар бүген Түбән Камада сәламәтлек саклау министрлыгы белән берлектә уздырылган утырышта күтәрелде. Озакламый шәһәрдә яңа кабул итү бүлеге ачылачак, димәк кадрлар кытлыгы тагын да артачак. Нинди тәкъдимнәр яңгырый? Гөлнара Миңнеханова дәвам итә. Кабул итү бүлеге өчен 6 катлы яңа бина төзелгән. Хәзер эшен тәртипкә китерәләр. Ут-су турбалары сузалар. Фасад, урам эшләре барысы да вакытында эшләнеп бара. Алла берсә, август ахырларына бетерергә тырышабыз. Бинаның беренче катында ашыгыч ярдәм күрсәтү үзәге булачак. Стационар 192 урынга исәпләнгән. Хәзер хастаханәне кадрлар белән тәэмин итү мәсьәләсе кискен тора. Шәһәрдә 200 кешене хәзер үк алырга әзерләр. Түбән Камадан 67 студент медицина белгечлеге буенча укый. Хәзер аларны шәһәргә кайтарырга кирәк. Алар инде закон нигезендә безгә кайтырга тиешләр. Без инде алар белән очрашып, аларга махсус урыннар бирергә ният кылабыз инде. Üçüncüden indi bizim tüp maksatımız менә булган материал техник базаны ныгытып, яшьләрне кайтырга кызыксындыру. Сегодня есть программы. Бүген авылларга кадрлар җәлеп итү өчен авыл табибы программасы бар. Без аны нәтиҗәле кулланабыз. Торак шартларын яхшырту өчен республикадан 800 мең сум грант бирелә. Түбән Камада фатир тәкъдим итәләр. Программы предоставления грантов. Очрашуда билгеләп үтелгәнчә, пандемия сәламәтлек саклау тармагына нык тәэсир ясады һәм демографик хәлне үзгәртте. Бездә үлем күрсәткече 12%-ка җитте. Бу узган ел белән чагыштырганда 6,9%-ка югарырак, әмма Татарстан буенча караганда 25%-ка кимрәк. Үлем сәбәпләре билгеле: кан әйләнеше системасы авырулары, коронавирус һәм аның зыяны, шулай ук онкология. Рост смертности. 2020-21 елларда план буенча тиешле ярдәмнең күрсәтелмәүе, профилактик тикшерүләрнең булмавы үлем очракларының артуына китерде. Шуңа бу елга бик мөһим бурычлар куела. Медицина ярдәмен план буенча күрсәтү, кадрлар мәсьәләсен хәл итү. Түбән Камадан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Шүпчар өчен тарифларның артуы көтелми. Бүгенге икътисади шартларда төбәк операторлары әлегә кыенлыклар күрми, әмма алар киләчәктә булырга мөмкин. Бу хакта бүген республиканың тарифлар буенча дәүләт комитетында эшче штаб утырышында сөйләштеләр. Анда Дәүләт Думасы депутаты Максим Топилин катнашты. Контейнерлар җитмәү, көнкүреш калдыклары өчен исәпләнгән мәйданнарга төзелеш чүбен ташлау, икенчел чимал җыю мәсьәләсе. Сөйләшүдән аңлашылганча, чүп җыю тармагында хәл ителмәгән проблемалар шактый кала. Көнкүреш калдыкларын чыгарган өчен халыкның 94% вакытында түли. Әмма әгерҗе Минзәлә, Тукай, Буада күрсәткечләр түбән. Ни өчен шулай килеп чыга? Кайдадыр 100%, кайдадыр 80%, айырма зур бит. Районнарда хәл төрле. Кешесе булмаган йортлар бар. Анда беркем яшәми, а пропискада торалар. Мондый очракта без акчаны яңадан саный алмыйбыз. Хукукыбыз юк. 2019 елдан бирле чүп чыгару өчен бер дә түләмәүчеләр бар.
Икенче мәсьәлә контейнер мәйданнарынан чүпне вакытында чыгару. Халык контролена узган ел 2000-нән артык мөрәҗәгать алына. Кай вакыт чүп ташу машиналары үтеп керә алмый, юл чистартылмаган була. Икенче бер очракта чүп контейнерларына төзелеш сәнәгать калдыкларында тутырып китәләр. Өстәмә 7000 контейнер кирәк. Санитар нормаларга үзгәреш кертергә кирәк. Анда контейнер урыннары йортлардан 100 метрга ерак һәм 20 метрга якын булмасын дип язылган. Авыл җирендә моны берничектә үтәп булмый, ул барыбер кайсыдыр йортка якын булачак. Икенче чимал җыюшы да тулысынча җайга салынмаган, калдыкларны эшкәртү оешмасы бар, кабул итү пунктлары аз, халыкка аңлатылмый. Әгәр халыкны оешмаларны җәлеп итәргә телисез икән, юлларын табырга кирәк. 5 шешә тапшырыр өчен генә кеше шәһәрнең икенче башына бармый бит инде. Хәзерге икътисади шартлар чүп чыгару тарифларында төбәк операторлары эшендә чагылыш табармы? Бүген бу сорау тагын да әһәмиятле булып яңгырый. Видим проблемы с поставкой запчастей. Запчастлар белән проблема булырга мөмкин. Тәэмин итүче кайбер оешмалар әлегә заказ алмый, чөнки кайчан китерерләр, бәясен инде булыр әйтә алмыйлар. Әлегә складларда кирәкле запчастлар җитәрлек, машиналар ватыла калса, аларны кулланачакбыз. Начали поступать письма от транспортных компаний. Транспорт оешмаларының запас частьләргә бәя арту турында хат алдык. Бер эш ай дәвамында әллә ни үзгәреш көтмибез. Хакимият органнары тарафыннан да ярдәм булачак. Шуңа да тарифларны саклап кала алырбыз дип уйлыйм. Әгәр хәзердә ниндидер карарлар кабул ителмәсә, соңга калырга мөмкинбез. Эзлекле эш алып барырга кирәк. Максим Тапилин бүгеннән чаралар күрү кирәклеген әйтте. Иртәгә вазгыять яхшырыр дип көтү ялгышлык ди депутат. Гөлназ Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин ил күләм проектларга багышланган фото-конкурс җиңүчеләрен бүләкләде. Безнең республикада әлеге проектларның 12-се гамәлгә ашырыла. Быел конкурста катнашу өчен 2000-нән артык гариза кабул ителгән. Кешеләр төзекләндерелгән ишек аллары, яңа мәдәният йортлары, фаплар, спорт сарайлары, мәктәп һәм балалар бакчаларын фотога төшереп җибәрә. Узган ел ил күләм проектларны гамәлгә ашыру өчен Татарстанга 34 миллиард сум акча бүленгән була. Конкурста 16 катнашучы җиңүче дип табыла. Гран-прига Биектау, Чүпрәле, Әлмәт районнары һәм республиканың авыл хуҗалыгы министрлыгы лайык булды. Халык үзе, актив район активлары үзләре катнашып, эшләгән эшнең нәтиҗәсе зуррак була һәм сакланушы да яхшырак була. Нигә дигәндә, минем программаның минем ишек алдында менә скамейкалар куйдылар, чүп җыя торган мусорный бакларны матурладылар, буядылар. Менә ничектер төпчекне ташламыйм, шешәсен ташламый, карап тора. Үзе халык маарга кирип китә, бу бит минем өлешемдә бар монда дигән ният белән. Номинацияләрнең берсендә Мамадыш районыннан Зариповлар гаиләсе җиңүче дип табылды. Алар конкурска фермада сыер саучы киеменнән төшкән кызларының фотосурәтен тәкъдим итә. Әлеге гаилә авыл хуҗалыгы министрлыгы биргән грант акчасына терлек фермасын зурайткан. Bütün авырлыкны инде безнең энҗе үз өстен алды. Аңа алдан халатлар тектереп, авылда инде бидон эзләп табырга туры килде. Без яшьләрдә андый нәрсә хәзер сакланмаган дип әйтәм инде. Шушы уйлар белән фотография әзерләдек. Россиядә сайлау турындагы законга үзгәреш кертелде. Яңалыклар турында бүген республиканың үзәк сайлау комиссиясендә сөйләделәр. Аларның берсе муниципаль дәрәҗәдәге сайлау комиссияләрен бетерүгә кагыла. Тагын бер үзгәреш бер үк фамилиядән булган кандидатлар турында. Әгәр кандидат сайлау кампаниясе вакытында исемен, фамилиясен үзгәртә икән, бюллетендә аның турындагы элеккеге мәгълүмат калачак. Электрон сайлауның да бердәм кагыйдәләре кертелә. Үзгәрешләрнең кайберләре 14 марттан гамәлдә, калганнары киләсе елның 1 гыйнварыннан планлаштырыла. Это касается и внедрения новых информационных технологий. Әлеге үзгәрешләр яңа мәгълүмати технологияләрне куллануга кагыла. Дистанцион электрон сайлау турында да төгәл язылган. Күзәтүчеләрнең саны арта. Хәзер үзгәрешләрнең барысында без территория комиссиясе әгъзаларына аңлатабыз. Избирательная система России – это живой организм. Россиянең сайлау системасы ул бит үзгәреп тора торган система, тире организм кебек. Бу законнар да тормыштан алынган, әйтик пандемия вакытында да үзгәреш керде. Нинди вазгыять булуга карамастан кеше килеп тавыш бирә алды. Бүген дә яңа ысуллар, мөмкинлекләр бар. Алар барысы да законнарда чагыла. Действующее законодательство с теми вызовами и реальностями, которые диктует сама жизнь.
1 апрельдән республикада әдәби марафон башланып китә. Быел ул 19-нчы тапкыр үткәреләчәк. Аны Татарстанның мәдәни инициативалар президент фонды ярдәме белән оештыралар. 21 көн дәвамында теләге булган кеше татарча әсәрләр, шигырьләр укып, иң кызыклы өзекләрне үзенең социаль челтәрдәге сәхифәсендә урнаштырырга тиеш. Бу милли үзаңны үстерү, туган телне камилләштерү, татар язучылары иҗатына игътибарны арттыру максатыннан эшләнә. Россиядән генә түгел, чит илләрдән дә катнашучылар бар. Җиңүчеләрне дипломнар һәм бүләкләр көтә. Быел китап укырга яраткан татар гаиләсен аерым бүләкләргә телиләр. Миңа калса, бүгенге көндә әдәби марафон ул шундый бер матур һәм зур һәм халык тарафыннан яратылган бер зур күренеш ул. Без уже татар әдәбияты, татар классикасы белән танышабыз икән, шундый тел белеме югары булган язучыларның, шагыйрьләрнең әсәрләрен укыйбыз икән, безнең тел байлыгы арта һәм безнең әлбәттә телгә байлыгыбыз, телгә хөрмәтебез дә арта. Алар элек ничек төзелгән булса, хәзердә нәкъ шулай итеп яңартылырга тиеш. Казанда 18-нче гасырда төзелгән Петр һәм Павел ширкәве һәм 19-нчы гасырга караган иске таш мәчет торгызыла. Алар икесе дә федераль дәрәҗәдәге мәдәни мирас объекты булып санала. Һәм Бердәм Россия партиясенең тарихи хәтер проекты буенча ремонтлана. Эш барышы белән бүген Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов танышты. Ширкәүдә хәзер диварларны ныгытканнар, инженер шелтәрләрен яңартканнар. 19-нчы гасырда төзелгән иске таш мәчеттә дә эш тулы куәткә бара. Һәм түшәмнәрдәге ярылган урыннарны ныгыталар. Бу мәчет борынгы Болгар биналарына охшаш булуы белән дә үзенчәлекле. Киләсе елда эш тулысынча тәмамланыр дип ышандыралар. 30 миллионлык эш алып барылды, тагын менә быелга 50 миллионлык эш эшләргә кирәк булачак. Менә алдагы мәчетләрне эшләп чыккан кебек, бу мәчетне дә шушы еллар эчендә без матур иттереп, тәртипкә салып, ремонт эшләрен эшләп бетерәчәкбез. Шуның белән мартның 30-нчы көне алып килгән хәбәрләребез тәмамлана. Язның 1-нче ае тәмамланганда тереклек әле уяна гына башлый. Менә хуҗалыкларда да бәбкәләр чыга башлады. Әйдәгез тапшыру ахырында шушы сап-сары йомгакларны карыйк. Аларны операторыбыз Ленар Хуҗахмәтов төшереп алды. Безнең чыгарылышларны сез телеканалның ВКонтактедагы сәхифәсендә, Телеграм каналында һәм Рутубта карый аласыз. Исән сау булыйк. В Казанском цирке с 25 марта цирковой калейдоскоп. Акция УЗИ-комплекс взрослым и детям за 1000 рублей. Многопрофильный медицинский центр «Казанская клиника». 2-101-106. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Мәдинә белән Җәүдәтнең тормышы балдамай булырга тиеш сыман. Тик аларның мәхәббәтен бәхетсезлек көткән икән. Тинчурин театрында Илгиз Зәйниевнең гыйбрәтле язмышлар турында Мәдинә спектакле. Премьера 7-8-20 апрельдә. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Менә мартның ахырына да якынлаштык, ләкин һава торышы язны түгел, ә кышны хәтерләтә. Моның сәбәпчесе циклон. Менә киләсе тәүлектә дә Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Балазнакай Әлмәттә алмашынучан болытлы һава, җепшек кар явачак, 2 градус җылым. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы, явым-төшемнәр, температура 0 градус тирәсе. Төньяктан Актаныш, Агржи, Менделеевскида сүрән көн, юеш кар көтелә, 2 градус салкын. Төньяк көнбатышта Арча-Кукмара, Балтачта явым-төшемнәр, җылылык 1 градус. Көньяк көнбатышта Болгар-Баш, Чүпрәлдә шулай ук юеш кар явачак, 2 градус җылым. Чистан Урлагамадышта аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр, температура 0 градус. Төнлә республикабызда юлларда бозлау саклана, зинһар өчен сак булыгыз.
Пенсияңызны Акбарс банкның Мир картасына күчерегез һәм пенсия исәпләмәсенә өстәп 3000 сум алыгыз. Картаны Акбарс.ру яисә якында урнашкан банк бүлекчәләрендә рәсмиләштерегез. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Санчи иммунитетны ныгытырга һәм көч кертергә ярдәм итәр. Кан әйләнешен яхшырту сыйфатына булганга Санчи бөтен организмга уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны җайлый, баш авыртуын һәм хроник авыруларны бетерә, хәл кертә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган, юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Фармлент аптекаларында сатыла. Мәгълүмат өчен телефон 8927 236 71 75, сайты sanchi.rf. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, температура көндез 0 градус тирәсе. Җил көнбатыштан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 79%. Җирнең магнит кырытыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз.